Татар сөзе республика бәйгесенә быйыл 2 яңа номинация кертелгән. Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә әңгәмәне журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Тел ул халыкның жаны, бәгыре. Тел ул фикер, хис һәм хыялның тере тәне дигән бер фикер иясе. Туган телебезне саклау, үстерү максатыннан махсус оештырылган комиссияның 1 ел дәвамында башкарган гамәлләре Татарстанда гына түгел, бөтен Россиягә, дөньяга таралып яшәүче милләттәшләребезнең рухына аерым бер көч өстәде. Киләчәгенә өмет уятты. Борынгыдан дәүләт тоткан халыкның тел сагында да иң элек хакимият торырга тиешлеген аңлаган милләттәшләребез шундый һәр чарага бик теләп катнаша. Үзенең мөнәсәбәтен белдерә. Бүген сүзебез шундый әһәмиятле чараларның берсе инде икенче тапкыр үткәрелүче Татар сүзе бәйгесе турында булыр. Бу хакта сөйләшү өчен без бүген студияга бәйгене оештыручы Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры Кадим Нуруллинны чакырдык. Хәерле көн, Кадим әфәнде. Исәнмесез, Назым әфәнде. Икенчесен дип әйтәбез, менә беренчесенең нәтиҗәләрен искә төшереп китү урынлы булыр бу очракта. Менә беренче тапкыр үткәрелгән искә төшерергә халыкка. Беренче тапкыр үткәргәндә без үзебездә көтмәстән әлеге бәйгене оештырганда бу хәтле халыкта катнашыр дип уйламаган идек һәм бу хәтле киң колачта алыр дип уйламаган идек. Әмма ләкин безнең халык шул хәтле шигырьгә, мәдәниятка үзлектән безнең халык гомумән бик оста бит инде. Нинди эшкә тотынса да аны бик җиренә җиткереп башкара. Бу эштә дә ул әлбәттә сынатмады һәм 4000-гә якын без 45 кеше генә тулып бетмәде. 4000-гә 3955 кеше гариза бирделәр һәм алар арасыннан без бары тик 31 кешене сайлап алырга тиеш булдык һәм без аларны сайлап алдык. Бу чара шушылай эшсез генә югалмады. Менә шушы комиссияның карары белән әлеге җиңүчеләр белән берлектә һәрбер районда 45 төбәгебездә республикада мәдәни чаралар оештырылачак. Әлеге җиңүчеләр шушы чараларда катнашып, районнарга чыгачаклар. Бу инде безнең алдагы агымдагы елда һәм киләсе елга да бара торган гамәлләребезнең берсе булачак. Димәк, сез өлешчә ни өчен бу оештыру чарасы, оештыручы буларак сезнең филармониягә бирелде мондай роль дигән сорауга өлешчә җавап бирде шикелле инде. Тулысынча да түгелдер, чөнки Хуҗа Насретдинның бер көлкеле хәле бар. Хуҗа Насретдинга халык алдында чыгыш ясар өчен текст язарга кушалар. Һәм ул әйтә, язар идем дә минем бик каты аягым авырта бит ди. Теге анардан сыйлар, аяк кирәк түгел бит монда, баш кирәк тә кул кирәк диләр. Ә менә үзең язгач, үзең барып укыйсы да булаганы дип җавап кайтара Хуҗа Насретдин. Шуның сымак без үзебез язсак та әлеге чараны без үзебез үткәрәбез дип һич тә уйламаган идек. Без аны уйлаган идек язучылар союзы белән берлектә һәм башка оешмалар белән берлектә шушы чараны үткәрербез дип безнең площадка булган очракта да үзебез читтәрәк булырбыз дип. Әмма ләкин без үзебез шушы нигезләмәне тутырганнан соң, шушы шартларны күндергәннән соң инде әлбәттә безнең истә булды әлеге хәл. Һәм инде әлбәттә Тукай исемен йөрткән филармония ул бик гамәли хәлдә бик каты килеп безгә матур иттереп, таш иттереп ятып кына куйды. Һәм Аллаһка шөкер, менә без икенчесен үткәрәбез. Сез ишеткәнегез бар инде. Беренче фестивальне үткәрү бернинди авырлыгы юк. Иң авыры икенче, өченче, дүртенчесе. Шуңа күрә нәрсә без үзгәрешләр керттек. Әлбәттә без нәтиҗәләр дә ясадык. Беренче фестивальне конкурсны үткәргәннән соң, беренчедән без республика күләм дип игълан иттек былтыр. Республика эшеннән генә алдык катнашучыларны. Ә быел без республика границаларын атлап чыктык. Хәзер дөнья күләм татар җәмәгатьчелегенә мөрәҗәгать итәбез. Һәрбер татар гына булмаган башка кеше дә, башка милләт кешесе дә хәтта татар телендә сөйли икән, әлеге конкурста ул катнаша ала. Һәм әйтергә кирәк, без шигъри гаилә дигән номинация керттек. Шуннан соң
автор башкаручылар дигән Бу үзе язган шигырьне үзе укучы деген сүз. үзе язган шигырьне үзе укучылар кертелде. Без беләбез, бик каты каләм тибрәтүче безнең халыкта бик күп бүгенге көндә. Шигырь язучылар бик нык күп һәм алар арасында бәлкем менә без дөньяга шушлай иттереп зур-зур шагыйрьләр дә тартып чыгараларбыз. Алла кушсын һәм гаиләдә дә менә татар теленә тагын бер кат мәхәббәт уяту, тагын бер кат гаиләдә татар телен селкетү булыр иде ул бер яктан шигырьне шигъри гаилә булып сөйләү. Аның шулай ук безнең аерым премияләрдә каралган шуңа каратып шуның белән дә бергә безнең даими бирелеп бара торган фондыбыз да ул 1,600,000 дәрәҗәсенә җитте. Былтыр беренчесендә 1 миллион 1 миллион каралган иде. Дөрес. Һәм вакытлы турында кайчанга кадәр кемнәр кайда нәрсә җибәрә алалар? Кемнәр кайда дигәннән безнең яшь шикләнмәсе юк, 0 яшьтән шиксезгә. Менә икенче яктан без инде жюри алдында шундый бурыч куйдык. Ул 10 яшькә кадәр булган катнашучылар, алар аерым карыйлар. 17 яшькә кадәр булган, 10 яшьтән 17 яшькә кадәр булган катнашучыларны аерым карыйлар. 18 яшьтән билгесезлеккә кадәр. Күпме була шул хәтле. Һәм әйткәнемчә, теге номинациялар буенча анда да шушы 15 яшьтән керттек без менә үз шигырь язучылар, чөнки 15 яшькә кадәр язучылар, алар әле бөтен дөньяны теге аңлап бетереп язмаска да мөмкиндер. Шуңа күрә без ул катламны әз генә калдырып тордык. Десятка дип әйтә инде бу очракта. Чөнки алар 15 яшьләр аларның һәр хәлдә туачак һәм алар бу конкурста катнаша алачаклар. Менә шигъри гаилә дигәндә без анда инде бернинди шикләмә куймадык. Әлбәттә анда бөтен гаилә катнаша ала. Шуңа күрә әлеге бәйгенең мөмкинлекләре бик нык зур. Монда теләк кирәк тә, ихласлык кирәк һәм аның бүген гадилеге дә менә әлеге пандемия вакытында да бернинди дә шикләү юк бит. Чөнки халык шулай ук гаилә эчендә генә телефонга WhatsApp билгеләмәсенә яздырып ала да кирәкле номерга җибәрә һәм без аны шул ук вакытта карыйбыз да. Бернинди дә кеше контакты юк. Һәм монда ниндидер теге пандемияда бернинди киртә куя алмый безгә. Һәм үткәргән очракта да әлбәттә җиңүчене җиңү әлбәттә эзләп табачак. Иеннән чыкмаган килештә. Шуңа күрә һәм әйтергә кирәк, бу бит әле икенче яктан тагын бер плюс ягы бар. Сезнең катнашканыгызны тирә күршеләрегез дә беркем дә белми. Шулай иттереп сезгә нидер җиңеп чыккан очракта гына монда сезне катларга мөмкиннәр. Менә күршеләргә сез үзегез әйтмәсәгез, мин катнашам, мин фәлән дип һәм үтмәсәгез, монда инде бернинди уңайсызлыгы да юк бу очракта. Шуңа күрә мин әйтәм инде һәрбер кеше үзен санап карасын иде, катнашып карасын иде. Бәлкем барып та чыгар, бәлкем башка халык мәхәббәте булыр, башкасы булыр. Шушлай иттереп, миңа калса, бу бик каты матур гамәл. Шуннан да беренче бәйгенең нәтиҗәләрен караганда шаккатып утырган идем. Безнең халык шуннан да шигырь сөйләргә, җырларга һәм үзе шигырь язырга иң оста милләтләрнең берсе бит инде ул. 17 яшенә кадәр шигырь язмаган кеше безнең татарда ул нормаль кеше саналмый. Шуңа күрә миңа калса аның икенчесе турыда, икенче бәйгебездә уңышлы үтәр дип уйлыйм. Һәм ул җиңүдә генә түгел хикмәт. Хикмәт әлбәттә анда җиңү хайран зур саллы акчалар каралган, ләкин хикмәт анда катнашуда, анда үзеңнең барлыгыңны белдерүдә. Миңназим әфәнде, сез үзегез спортчы, шуңа күрә спортта әйтелә торган сүз бар. Иң мөһиме җиңү түгел, катнашу. Һәм бу очракта да менә әйтергә кирәк, шушы татар сүзенә истәп безнең Галиҗәнәп шагыйрь дигән проект шулай эшләп китте бит инде. Без беренчесен үткәрдек. Атаклы безнең гыйльми кешебез ул Хәсән Туфанга багышланган булды. Шуннан соң Гамил Авзалның 100 яшьлегенә багышланган булды. Шуннан соң менә 4 октябрь көнне Саҗидә Сөләймановның 95 яшьлегенә багышланган шигъри кичәбез узды. Алда безне көтеп тора Илдар Юзеев. Әлеге кичәләрне менә һәрберсен караганнан соң безнең телебезнең байлыгы, безнең әдипләребезнең акыллылыгына таңнар каласың. Бу кичәләрне без шулай ук бик матур иттереп үткәрергә өйрәнеп барабыз бүгенге көндә. Бу менә әлеге комиссияга мин бары тик
уңышлар да телисем килә бер яктан. Икенче яктан әйтәсем килә, бу бик каты урынлы һәм кирәкле вакытта оешты. Бүгенге көндә телебезнең сагында торырга менә дигән бүгенге көндә инструмент дип әйтик инде, һәм анда эшләүчеләргә бетмәс-төкәнмәс көч телисе килә. Исәнлек, саулык, Аллага шөкер, акыл белән барган очракта бөтен эшне бу җиренә җиткереп эшләп була. Мин саныйм, республикабызда шул хәтле көчле шартлар тудырыла бу очракта. Рәхәтләнеп эшләргә моң зар ул бер кая да җирәк калып бармый. Рәхмәт, вакытта безгә килүегез өчен һәм игелекле эш белән шөгыльләнүегез өчен. Рәхмәт яусын сезгә. Исәнлек, саулыклы. Үз телен камил белмәгән кеше башка телләрне дә шул чамагына үзләштерә дигән фикерне онытмасак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.